Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев Казанда «Адымнар» дип аталган күп телле белем бирү комплексы укучыларын һөнәри бәйрәм белән котлады. Очрашу барышында президент тармак ветераннарын яшь укытучыларга ярдәм итүләрен, аларга остазлык үрнәге күрсәтүләрен сорады. Теманың дәвамы киләсе репортажда. When I came to this school, I didn't even imagine that it would be so great. Лицейның исеме күп телле булуны таләп итә. Инглиз, башка чит телләр, шулай ук татар һәм рус телләреннән тыш, биредә һөнәрләргә дә, тәмле ризыклар пешерергә дә өйрәтәләр. Тәнәфестәрдә укучылар шахматта уйныйлар. Шахматы – это очень полезная вещь, она очень хорошо помогает в логике, математике. Тормышта төгәл фәннәр бик кирәк. Үз кешеңә ышанырга спорт белән шөгыльләнү булыша. Күп телле комплексның Бондаренко, Бичурин урамнарындагы биналарында спорт залларына, бассейннарга, гимнастика залларына котлык юк. Мәктәптә бер яктан барысы да күз алдында, ишек һәм диварлар үтә күренмәле, ә икенче яктан барысы да өйдәге кебек уңайлы. Махсус торбалар аша аска шуып төшү яки үзенчәлекле баскычтан искә күтәрелү укучыларга ял итәргә мөмкинлек бирә. Күптән түгел Казан федераль университетын тәмамлаган хәзер физика укытучысы Гадилә Кәримова мондый шартларда эшләү шатлык ди. Әлегә ул үз фәнен бары тик рус телендә генә укыта, ә планнары зурдан. Мин фәнне күп телләрдә, шул исәптән инглиз һәм татар телләрендә дә укытырга омтылам. Мин хәзер бу 3 телдә укыту процессында. Ярты гасырлык стажлы укытучы Вера Михайлова пенсиядә. Адымнар төзелеп беткәнче лаеклы ялга китүенә үкенә. Шатланырга да урын бар. Оныгы Мирасов биредә 1нче сыйныфка укырга кергән. Заманча яшьләр чит телләргә ия булырга тиеш, рус, татар телләрен белергә. Укытучылар бирә торган барлык фәннәрне дә белү мөһим. Шул ук вакытта аларның тормышта һәр балага күнекмәләр бирүләре, аларны тормышка әзерләүләре дә кирәк. Укытучылар көнендә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев белән чәй табыны янында әнә шулар хакында сөйләштеләр. Мы можем красивую школу сделать, если не будет коллектива, не будет руководителя, не будет учебного материала, ничего не будет. Я думаю, 90% это учитель знаний, а 10-15% это вот обстановка. Слово «учитель» писать с большой буквы во все времена, как исключение. Потому что учителя же были, когда еще письменности даже нет. Белем дөньясына илһамландыру, анда алып керү, табигатьтән бирелгән бүләк зур сәләт ул. Фанис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Ира Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.